Хәзер актуаль әңгәмә сәхифәсе сүзне коллегам Гүлназ Ибрахимовға бирәм. 1 декабрьдә физик затларның күчемсез милеккә, җиргә, транспортка 2020 ел өчен салымнар түләү вакыты тәмамлана. Татарстан радиосының иртәнге турыдан-туры эфир тапшыруы салым түләүдәге яңалыкларга, ташламаларга, салым белешмәләрен җиткерү формаларына багышланды. 5 санлы район ара салым инспекциясе бүлек җитәкчесе Мөнир Шайдуллин барысы турында да тәфсилләп сөйләде, салымнарны түләүдә тыңлаучыларны борчыган катлаулы сорауларга җаваплар бирде. Студия кунагыннан без дә телевизор караучыларны кызыксындырган кайбер сорауларга җаваплар алдык. Мөнир Әмирович, хәерле иртә. Салымнар түләү турындагы белешмә хәбәр нинди алымнар белән җиткерелә? Салым түләү турында белешмә хәбәр ике төрле усул белән җибәрелә. Беренчесе, физик затлар Федераль салым хезмәте сайтында шәхси кабинет ачкан очракта аларга җибәрелә электрон рәвештә үзләренең шәхси кабинетларына һәм бу очракта инде кәгазьдә җибәрү каралмаган закон буенча. Һәм икенче усулы ул инде кемнең шәхси кабинеты юк, аларга почта бүлекчәләре аша кәгазьдә салым түләү хәбәрләре җиткерелде. Интернетта салым түләүче физик затның шәхси кабинетын ничек ачарга? Шәхси кабинетны ачу бу ирекле рәвештә каралган. Һәрбер салым түләүче теләгән очракта шәхси кабинет ача ала. Бу шәхси кабинет Федераль салым хезмәте сайтында налог.gov.ru адресы буенча безнең сайт урнашкан. Һәм аның ачуның ике төрле юлы бар. Беренчесе, теләсә кайсы салым инспекциясенә кирип логин, пароль алырга кирәк бер тапкыр. Без аны тиз арада эшләп бирәбез. Моның өчен шәхсән үзенә килеп паспорты белән килергә кирәк салым инспекциясенә һәм логин, пароль алып була. Икенче юлы шәхси кабинетка кирергә мөмкин ЕСИЯ аша дип әйтәбез инде. Бу единая система идентификации, аутентификации дигән аббревиатуралар буенча кирергә була. Моны инде күп функцияле үзәкләрдән алырга була. Менә шушы юллар белән физик зат үзенең шәхси кабинетын ача ала. Әмма интернеттан файдаланмаучыларга, бигрәк тә өлкәннәргә яки инвалидларга нишләргә? Монда инде интернет белән эшләү ул шулай рәвештә кем булдырала ул эшли, мөмкин яшьләр күбрәк инде куллана интернетны шулай бит. Әгәр дә куллану булмаса, инде мөмкинлек булмаса, бу очракта монда кәгазьдә мөрәҗәгать итәргә була, безгә мөрәҗәгать язып җибәрергә була. Почта бүлекчәләре аша яисә үзеңә кирип мөрәҗәгать калдырырга була. Һәм без инде билгеләнгән вакытларда әлеге мөрәҗәгатьләргә кәгазьдә җавап бирәчәкбез. Ләкин шуны әйтәсе килә, бүген инде интернет заманында безнең көннән-көн интернетны электрон рәвештә куллану алга таба бара, һәм инде безнең шәхси кабинет ачучыларда күбәя, һәм шулай электрон хезмәтләрдән куллану безнең бит бар инде менә дәүләт порталлары, алар аша күп функцияле үзәкләр аша мөрәҗәгать итәргә була. Моның төрле юллары бар, һәм салым өлкәсенә булган сорауларга тиз арада аңлаешлы җаваплар алу мөмкинлеге тудырылган. 1 декабрьгә кадәр салым белешмәләре килмәсә, салым түләүче нишләргә тиеш, пени билгеләнәме? Битне белеп торабыз, һәрбер безнең милек хуҗасы елга бер тапкыр милек салымын түләргә мәҗбүри. Бу безнең Россия Федерациясының Конституциясендә, тип законында язылган 57-нче маддәсендә әлеге беркетмә бирелгән. Һәм инде без үзебезнең милегебез була торып салым килмәгән очракта борчылырга тиешбез һәм уйланырга тиеш, ни өчен килмәгәнен. Шуңа күрә монда мөрәҗәгать итәргә була салым инспекциясенә. Аның бердәм контакт үзәк телефон номеры бар, бик җайлы һәм уңайлы анда шалтырату мөмкинлеге. Номеры аның 8800 222 222 2 номеры. Әлеге номерга шалтыратып тулайым җавап алырга була. Кирәк очракта инде теләсә кайсы салым инспекциясе белән таштыру мөмкинлеге бар, һәм инде сезгә җавап бирәчәкләр салым түләү кәгазьне өчен килмәгәнен. Ул яисә 100 сумнан азрак исәпләнгән булган очракта, яисә арты түләнгән салымнар булып инде, ул салымнар түләнәсе салымнар өчен менә беркетелеп зачет ясалган булса, ул вакытта салым түләү хәбәрләре килми. Ләкин шулай да түләү вакыты җиткәнче 1 декабрьгә хәтле әлеге сорауларга ачыклык кертергә кирәк. Чөнки безнең милек салымнарын түләү вакыты 1 декабрьгә билгеләнгән. Ул вакыттан түләмәсәк, безгә инде 2 декабрьдән пеня исәпләнелә башлый, һәм инде салым суммасына өстәп пеня суммасында түләйсе була. Кайсы категория кешеләр салым ташламаларыннан файдалана? Без салымнан исәпләгәндә менә
Алган хәбәр нигезендә салым түләүчеләргә ташламаларны исәпләп җиткерәбез. Алар шулай салым түләү хәбәрләрендә күренә. Бу инде беренче датта пенсионерлар, безнең инвалидлар. Без шуны әйтеп битәргә тиешбез. Пенсионерлар безнең азат ителәләр милек салымыннан, бер төрле милектән, бер йорттан, бер фатир яисә бүлмә, бер гараж яисә машина урыны һәм шуңа өстәп 6 сутый җир салымыннан азат ителәләр. Бу очракта без әлеге хәбәрне алабыз пенсия фондыннан, кемнәр пенсия яшенә җитте яисә пенсия алдындагы яшьтәге гражданнар турында шул алган хәбәр нигезендә салымнарны исәпләгәндә ташламаларны автоматик рәвештә бирәбез. Әгәр дә сораулар туа икән, шулай ук салым инспекциясенә мөрәҗәгать итәргә кирәк һәм үзегезнең булган сорауларга ачыклык кертергә кирәк. Шуның өчен махсус түләү кәгазьләрен алдан җибәрәбез. Бер ай кала һәрбер салым түләүчегә җиткердек. Һәм инде менә әлеге вакыт эчендә, әгәр сорау туган очракта, барлык сорауларыгызга җаваплар алып, 1 декабрьдән дә соңга калмыйча милек салымнарын түләргә тиешбез. Мөнир Әмирович, салым түләүдә четерекле проблемалы сораулар туса, кемгә кая мөрәҗәгать итәргә? Әгәр дә сорау туа икән, иң җайлы юлы шалтыратырга кирәк. Әйтеп киттек, тагын бер тапкыр кабатлыйм, безнең бердәм контакт үзәге бар, аның телефоны бик җайлы, 8800 222 222 2 номерына шалтыратырга була. Әгәр дә инде язма рәвештә аласыз килсә, язма рәвештә безгә хат җибәрергә була. Аның иң уңайлы җайлысы шәхси кабинеттан язма рәвештә безгә мөрәҗәгать итәргә була, идән чыкмыйча кына җибәреп, һәм без аңа кыска вакытта 20 көн эчендә җавап бирәчәкбез. Әгәр дә инде шәхси кабинет булмаган очракта, язма рәвештә безгә яисә үзеңә салым инспекциясенә кертеп чыгарга, яисә почта бүлекчәләре аша җибәрергә була. Монда да шулай без кыска вакытта, ләкин инде 30 көннән дә артмаган вакытта без сорауга кагылышлы барлык җавапларын да җиткерәчәкбез салым түләүчегә. Менә шуларны тәкъдим итәр идем. Сорауларга җаваплар алырга кирәк, җавапсыз калдырырга кирәкми. Барлык булган милкәткә салым түләгәнче, әгәр сорау туа икән, аңа барысына да тулаем җавап алырга кирәк. Инанып, барлык исәпләүләрнең дөрестлегенә салымны үз вакытында түләргә кирәк булачак. Мөнир Әмирович, эчтәлекле әңгәмә өчен зур рәхмәт. Сез 5-нче санлы район ара салым инспекциясе бүлек җитәкчесе Мөнир Шәйдуллин белән әңгәмә карадыгыз.